Alдағы құтлау сәлемебез Югары Терішқа авылына юллана. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Алюшев Сәмәт Махмут улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Галия Абдрәкибовна, кызы Юлия кияве Айрат, улы Рамис килене Эльнара, аныклары Амина, Ләйлә, Динә һәм Амелия, әнисе Рәшидә Сулеймановна, иске кулаткадан кыдагысы Галия Нарымановна, кыдасы Ирфан Дәүлетшевич, Югары Терешкадан кыдагысы Гөлфия Сабировна, кыдасы Рафаэль Кәримуллович һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең гаиләдә гаять шатлыклы һәм тантаналы көн. Яраткан тормыш иптәшем, Газизәткәебез дөньяга килгән көн. Тормышта безнең Газизыбыз чын ир-ат була белде. Ул чын мәгънәсендә гаиләсенә хуҗа, башлык. Шуңадыр инде хатыны бәхетле, балалары тәртипле, акыллы һәм олы дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр. Кадерле без, бер кайчан тынғы белми торган кеше син. Гел нидер эшләргә, тормыш барларга омтылдың яшьтән үк. Кайда гына хезмәт куймасын, төпле акылы, олы тәҗрибәсе аңа ярдәм итте. Авылдашлар да аны хөрмәт итәләр. Гел җылы сүзләр белән генә каршы алалар. Бер кайчан да аның тарафыннан рәнҗетерлек сүз ишетеп булмый. Киресенчә, ул һәр сүзен үлчәп, уйлап кына сөйли. Яратканым, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Минем сиңа булган хисләрем һич кенә дә сүнмәде гомер барышында. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хисе нык тантана итә. Яратам дигән сүземне җиткерәм туган көндә. Бүген бик матур тантана бездә бит дуслар өйдә. Тик бу гомернең уртасы, азагы ерак әлдә. Насип итсен тик бәхетләр татырга гомереңдә. Балаларыбыз урнашкан, бар затыбыз бар инде. Димәк, безнең гомерләрнең иң матур чагы килде. Яраткан әткәебез, кабат матур җәйләр белән синең туган көнең җитте. Башлап сиңа чын әти була алганың өчен, безнең балачакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк бастырырга ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсебез килә. Без күпме генә зур булып, аерым яшәсәк тә, һаман синең киңәшләреңне көтәбез. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Әткәебез, әни белән икегез дә бер-берегезне меңләгән кешеләр арасыннан табып үз вакытында гашыйк булгансыз. Кайткан сайын безнең күңелләр сезне күреп шатлана. Чөнки сез элеккегедәй бер-берегезне яратып, күзгә күз карашып, безне шатландырып бик матур гомер итәсез. Бу алга таба да шулай булсын иде. Белегез, без сезне яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә-бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Җил давылдан саклап кына үстердегез мине сез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-әнкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Хөрмәтле кудабыз, юбилейдан нәрсә теләп булыр икән соң сезгә? Беренчедән, җаннарыгыз тыныч, саулыгыгыз тулы, эшегездә гел уңышлар булсын. Балаларыгызның бәхетенә куанып, якыннарыгызның кадер-хөрмәтен тоеп яшәгез. Авырлыклар, кайгылар бүтән сезнең өегезне тапмасын. Һәм һәр вакыт онытмый яшәгез. Без гел сезнең яннарыгызда булып, иң беренче килеп җитәчәкбез. Бәхетегез ашсын, ташсын, сөенечләр өстәлсен. Бар якыннар теләк теләп кәефләрне күтәрсен. Барлык изге теләкләрне бер бәйләмгә төрәбез. Юбилей уңаеннан ул матур җырлар бирәбез. Кадерле Сәмәт Махмутович, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, без ихластан туган көнегез белән котлыйбыз. Бәхетле булып алга таба да гомер итегез. Туган көн була, елга бер шатланыйк көлик әле. Ходай биргән бу гомернең кадерен белик әле. Туган көн була, елга бер шатланыйк көлик әле. Ходай биргән бу гомернең кадерен белик әле.
Туган көн була, елга бер шатланыйк көлик әле. Ходай берген бу гомернең кадерен белик әле. Туган көн була, елга бер шатланыйк көлик әле. Ходай берген бу гомернең кадерен белик әле. Туган көн була